Акбарсдомнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9% башлап, һәр кем өчен һәм бүтән чоргада. Бер жыл тиз башланган. Әгъләмовлар теплицада кыяр, помидор, сарымсак үстерә. Быел беренче уңыш җыйганнар. Яңа фермер буларак грантларга гариза бирмәгән әле. Моннан 5 ел элек КФХ булып уешканда ул район идарәсенә мөрәҗәгать иткән була. Ул чакта кире кагалар. Белмим, мин бик тауга барып караганым. Анда сельское хозяйственный отдел вакыт теплицаларны вакыт бер нәрсә белмибез диләр. Без ватнавыз белән. Хәзерге дәүләт ярдәме белән кызыксынганы булмый. Авылда үз эшен башлаган эшмәкәрләр өчен Татарстанда 2019 елдан махсус программа Агростартап бар. Быел аңа 152 гариза килә. Иң югары бал җыйган 60 кеше генә җиңә. Ни өчен шулай аз? Проектларны хуплаганда безнең иң өстенлекле проектларның берсе булып тора сөтчелек юнәлеше. Шуның өчен күбрәк проектлар Сөтчелек юнәлешендәге проектлар, ит җитештерү проектлары, мөгезәтерлек итен җитештерү проектлары безнең алга чыгалар. Татарстанда быел кече формадагы хуҗалыкларга грант ярдәме буларак 700 миллион сумга кадәр акча каралган. Агростартаптан тыш ул гаилә фермалары үсеше, авыл хуҗалыгы кулланучылары кооперативы үсеше һәм агропрогресс проекты буенча бирелә. Матди яктан тыш әлеге грантлар авылның киләчәгенә дә йогынты ясый. Кроме ежегодного увеличения объема валовой продукции, грант алучылар ел саен тулайым продукт күләмен арттырудан тыш һәр чак яңа эш урыннары булдырып торырга тиеш. Әлеге программаларда катнашучылар һәр ел мөгезле этерлекне 8000 башка арттыра, 500-дән артык эш урыны да булдыра. Брифингта министр урып җыю компаниясенә өлешчән нәтиҗәдә ясады. Быел Татарстанда 2 миллион 300 мең тонна ашлык җыеп алына. Гектарыннан уртача 15 центнер чыга. Иң күп күрсәткечләр Тукай, Тәтеш, Чистай, Балтач, Зәй районнарында. Иң аз ашлык Баулы, Чирмешән, Кайбыш, Югарыслан, Әлмәттә җыелган. Яшелчә уңышы былтыргыдан бераз гына азрак. Шулай да яшелчәләр киштәләрдә бетмәс диде министр. Бәрәңгеләр, яшелчәләр безнең мелиорация белән, полностью полив эшләнгән. Ниндидер авырлык булыр дип, без андай авырлык пока бүгенгә күрмибез. Узган ел кебек безнең планнар бөтен теге личные подсобности, население алган почталарны санап алсаң 1 миллион тонна бәрәңге без үзебез өчен планлаштырабыз. Безнең үзебезнең обеспеченность куядыр 60% республика буенча үзебезнең үстергән яшелчәләр. Калганнарын инде без күрше регионнардан, теге южный регионнардан кертү эшләрендә эшлибез. Авыл хуҗалыгы продукциясенең бәясен ярминкәләр һәм субсидияләр ярдәмендә көйләргә җыйналар. Ярминкәләр киләсе атнадан башлана. Социаль ипи пешерүчеләр өчен бюджеттан субсидия бирелә. Быел Татарстанда 540 мең гектар җирдә уҗым культуралары чәчергә планлаштырыла. Шуның 400 мең гектардан артыгында быдай, 100 мең гектардан артыгында арыш булачак. Әлегә көзге культураларның яртысы диярлек инде чәчелгән. Мисал өчен менә бу кырда арыш уҗымы инде тишелергә дә өлгергән. Биктау районының Битаман хуҗалыгында уҗым культураларын чәчеп бетергәннәр. Быел гектарыннан 30 центнерга якын уңыш алганнар. Югары продуктивный сортлар игү үзенең нәтиҗәсен бирә инде. Аннан соң оптимал срокларда чәчү. Без чәчүне иртә чәчәбез бик, ул да менә үзенең положительный якларын бирә инде. Хәзер кырларда туңга җир сөрүче, кукуруз уручы комбайннар эшли. Уракның соңгы нәтиҗәсен басуларда эш беткәч хәбәр итәчәкләр. Биктау районыннан Рания Абдрахманова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.